изге сәгатьтә хәерле нияттәр булса, Хәйруллина сезгә иң күңелле шәп матур яңа ел тамашасыннан эксклюзив кайнар репортажны башлады. Дуслар, бүген яңа ел кайфы, бүген безнең кайфлар күтәрелгәннән күтәрелә барачак. Һәр минут сайын шуңа күрә әзер торыгыз. Чөнки Аллага шөкер 2022 елга аяк бастык, дусларым. Һәммәгезгә мин телим күңел тынычлыгы, сәламәтлек, матур уй хисләр, хыяллар һәм тормышыгыз 2022 елны көннән-көн байрак, матуррак һәм бәхетлерәк булуын теләп калам. Егетләр, безнең тамашачыларга нинди теләкләр җиткерәсегез килә бүген? Бөтен кешеләргә исәнлек, хаулык, мөхәббәт. В новом году желаем, чтобы все мечты сбылись обязательно итеп. Менә дуслар! Хөрмәтле тамашачылар, безнең Туган тел телеканалы оештырган Голубой огонек тамашасы безнең баш калабызның иң зауыклы, иң матур, иң күркәм, иң якты биналарының берсендә уза. Бүген безнең кунакларыбызга бик тә рәхәт һәм күңелле булыр дигән шанышта калабыз. Карап торыгыз әле. Нинди матур бизәлешле сәхнә, нинди уңайлы урыннар, нинди матур түгәрәк өстәлләр. Һәм инде иң мөһиме, ул өстәлләр артында безнең яраткан тугры тамашачыларыбыз. Быелгы ел минем өчен нәтиҗәле ел дип булды дип әйтергә була, чөнки бик күп кенә җырларны яздырып, бик күп кенә җырларымны съемкалар эшләргә туры килде. Майдан телеканалы белән менә инде хәзер Туган телгә лә Аллага шөкер килеп җиттем. Ниһаять, чөнки бик күп еллар инде иҗат белән булам, әмма ләкин мин мондый ниләрдә катнашкан юк иде. Шуңа күрә минем өчен ул бер вакыйга. Узган елны нәтиҗәле дидегез, берничә җыр иҗат иттегез дисез. Шул җырлар арасында күңелегезгә иң якыны узган елда иҗат ителгән. Менә быел мин бик күп кенә игътибар итә башладым. Бөек шагыйрыбыз дип әйтәм, Кадир Сыбгатуллин. Урыннары җмакта булсын, аның иҗатына игътибар итә башладым. Искиткеч матур иҗат, актуаль җырлар, аның актуаль шигырьләр, 90-нчы елда язган шигырьләрне җырлар яздым. Янып пешеп үзенең чыгышын тамамлады. Әбри Хәбриев, хәлләр ничек? Аллага шөкер, үзегездә ничек? Безнең дә яхшы. Яңа ел бит ничек инде кайфтан ашар булсын. Әбри. Халыкның да кайфы бик яхшы. Бәйрәм икәнлеге сизелә, чөнки рәхәтләнеп ял итеп күңел ачып алкышлап утыралар. Һәм шулай булырга тиештер, чөнки елда бердән-бер кем булырга тиеш бит инде. Менә бу бөтен кайгы борчуларны, бөтен мәшәкатьләрне унутып, рәхәтләнеп, типтереп ял итә торган шушындый көннәрнең берсе бит инде яңа ел. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Әйбәт, шәп. Син дә бик шәп кеше, шуңа күрә сиңа бик шәп сораулар бирәсе килә, Әбри. Нәкъ бер ел элек синең кайсы сәләтләрең тагы да ачылды дигән сорауга син безгә бик күп сәләтләрен шутлап киткәнең инде, син алып баручы, син юмор устасы, син роман яза башладым дигән идең. Һәм инде тагын бер сәләтең турында әйдә үзең сөйләп кит әле, син бит әле мультфильмда тәрҗемә итә башлагансың. Әйе, без мультфильмнар тавыштандыра башладык, татар балалары, татар телендә популяр булган мультфильмнарны үз телендә, туган телендә ишетсен дигән теләк белән. Әбри, киләсе елга нинди планнар? Тагын кайсы яктан үзеңне камилләштерергә тырышасың? Чөнки мин беләм, син һәрвакыт үз үстендә эшләп, тырышып, нәрсәдер ашырга омтылып яшәүче кеше. Киләсе елга планым зур, авылда токарный станок ята, тимер кырдыру станогы. Шуны ахырына кадәр җыеп бетереп, әле ул минем сүтелгән килеш ята, җыеп, чистартып бетереп, тимер кырдырырга өйрәнәсе бар. Менә иң зур максатым шушы киләсе елга. Әлбәттә инде яңа җырлар тудыру, концерт программасы белән Алла бирсә, дөньялар тынычлангач гастрольгә чыгу, кабаттан Уфага килү, сезнең белән күрешү, һаман үзебезнең иҗатыбыз белән сезне таныштыруны алга таба дәвам итү. Менә бөтен максат шул. Сәредіп кенә тапшыру тамашачылары сезнең каршыгызда Эльвира Мухтарова. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич.
Сіз неше ел инде сахнада Эльвира? Мен әле 1-2 жыл гына, шуңа күрә яңадан башлыйм дип әйтсәң дә була инде. Мен сездің бүгін образыңызға қорап тұрам да сіздің әлі бәс қонған шәшләріңізге шындай матур образ, ол шитекләріңіз, әйтегіз әлі образыңыз турында сөйлеп кетегіз әлі өзіңіз шисіз ме, дизайнерлар, стилистлар белән кеңеш итеп ме? Образны үзем уйлап чыгарып, шулай тектереп инде, менә шулай барлыкка килде менә образ шулай. Бүген генә мен нәрсә эшләргә шеш белән. Яңа кирәк бит инде. Яңалык шуны өчен матур булган дип. Шәп, Эльвира Мохтарованың яңа ел табынында ашарга яраткан иң тәмле һәм яратып әзерләгән ризыгы нинди ризык икән? Шул турыда сорамагыз инде. Без бит инде фигура саклаган кеше. Бөтен ризыкны яратам мен итле ризыкны яратам күбрәк әйтсәм дә инде. Әлбәттә шул салатны, наверное, нинди кайсын сайлап алыйм икән. Оливьені яратам инде мен. Яңа ел белән! Heydim yanım, yüreğimden hine heydim. Kadir yuqağın mağan, yuqınmağın derkenim. Зөлфир Басыров, sizin karşınızda basıp tıra. Әйе достар, башта үзем дә танымадым. Bu образны, гомумән Зөлфир, мен сине bu образда күрермен дип уйламаган. Әйдә соң сөйләп кит әле. Ни өчен болай син бүген? Ни өчен син мондый бүген? Әлбәттә, яңа елда мен үдебезнең яраткан тамашачыларыбызны ниндейдер менә яңа образ белән, яңа ер белән шатландырырга булдым. Шуңа менә шундый образда әзерләнеп махсус тик үдебезнең туган телдә яраткан тамашачыларыбызга. Гомумән, узган елда нинди яңалыкларың булды? Нинди шундый күңелле вакыйгалар белән истә калды сиңа узган 2021 ел? Узган елда мен үдемнең иҗадымды башланым. Әле менә яңа йөрдәр сыгардым. Шуга был миңа бик тә якын был ел. Рәхмәтлемен. Алла бирһә, яңа уңыштарга ошо трамплин булһын дип торам. Ошо ел. Рәхмәт елга. Рәхмәт Рызаһиңа. Яңа елда безнең тамашачыларыбызга теләр яңа бәхеттәр, шатлыктар, бер-беребезгә яхшы булайык, яхшы хүзләрне йәлләмәйек, бер-беребезне яратып, һөйлешеп яшәйек. Сәхнәләрдә Гүзәл Әхмәтова үзенең дәртле җырын бүләк итә. Ә без инде безнең хөрмәтле Туган тел телеканалының яраткан тугры тамашачылары белән менә шуны матур түгәрәккә бию үзебезнең бик тә көчле матур проектларыбызның берсе Голубая огонёкта күңел ачабыз. Яңа еллар белән дуслар! Сине йөрәгемдә, йөрәгем түрендә, гүя йолдыздай янасың бүген дә, синесез бер көндә Атлап та 20 бит йөгереп кенә һәр вакыт җитез адымнары белән чыгышларын ясый, гомумән тормыш көтә. Гүзәл Әхмәтова, хәлләр ничек? Исәнмесез, хәлләр бик әйбәт. Яңа ел синең өчен нәрсә ул? Нинди бәйрәм ул? Ой, яңа ел ул минем өчен иң шәп, иң яраткан, иң көтеп алган бәйрәм. Чыннан да туган көнемне дә шул кадәр көтмим, яңа елны көткән кебек. Нык яратам. Үзеңнең гомумән нидер менә традицион, нидер эш гамәлләрең бармы? Яңа ел алдыннан нәрсәләрне син менә мәҗбүри рәвештә төгәл итеп башкарырга тиеш дип үзеңә нидер шундый бурычлар куясыңмы? Без инде яңа ел алдыннан һәрберебезгә бүләкләр алабыз, ансы обязательно диясем килә. Яңа елда һәр ел сайын яңа ел өчен күрешкә алабыз. Шушы матур 2022 елда, яңа елда исән-сау булып, бәхетле булып, мәхәббәтле, парлы тормышларда яшәргә язсаң. Очрашып торыйк, җырлар аша, концертларыбыз аша. Барысы да Алла бирсә, яхшы булыр дигән нияттә калам. Һәм сезгә дә шуны телим. Барлык дусларыма, туганнарыма, әлбәттә, иң беренче әнимә, тиемнәремә, абыйларыма, апаларыма
әйтәсем килә зур рәхмәт, шуңа әйтәсем килә сер итеп тапшыруны караучыларга һәм дусларыбызга бердән булып, бергә булып 2022 ел шатлыкта гына, исәнлектә генә бердән булып, бергә булып, дуслар бәхете белән, туганнар бәхете белән яшәргә язсын. Сер итеп кенә ишетеп калдым, Илдар. 2нче елга ниһаять гаилә корырга планнарың бар икән, шулаймы? Бу сорауга бик кызык сорау, дөрес әйткәндә, барча кеше сорыйлар бу сорауга, шуңа әйтәсем килә инде. Алла бирсә, хуны насип иткәч, 2022 елда өйләнергә инде җитәр. Без инде сиңа әлбәттә бу эшеңдә уңышлар теләп калабыз. Илдар, яңа ел бәйрәменә нинди бүләкләр алырга яратасың якыннарыңа? Бармы синең менә махсус нәрсәдер менә ала торган әйбер? Әллә инде син башта тегеп сорашасың, беләшәсең, кемгә нәрсәләр кирәк икән, кем нәрсә белән кызыксына икән? Ну, бу сорауга килгәндә әйтәсем килә инде, чөнки барлык теге индивидуаль кешеләр бар бит, төрле кешегә төрле бүләкләр бирәсең бит инде теге. Шуңа әйтәсем килә инде, бүләкнең теге аның гаебе юк, шуңа теге үзең дә бүләк дигәндәй бу тормышта, барлыкта үзеңнән бер истәлеккә бер бүләк бирсәң, үзең дусларыңа, туганнарыңа, әни әтиңнәреңә шул бүләк диясем килә инде. Исемегез, псевдонимегыз шундый үзенчәлекле. Ни өчен Мирабель? Чөнки ул француз теленнән миңа бик ошый. Мин үзем француз культура белән шөгыльләнәм, француз телен өйрәнәм. Һәм инде киләсе елларда Алла бирсә Франциягә турист кебек барырмын дип уйлыйм, Алла бирсә. Француз телендә димәк сез яхшы сөйләшәсез. Әйе. Әйдәгез әле безнең тамашачыларга француз телендә яңа елга теләкләр җиткерегез әле. Joyeux Noël et je veux dire que vous êtes très gentille et très heureuse dans cette année. Ничек уйлыйсың, нигә сине шул хәтле яраталар икән? Ни өчен? Белмим инде. Минем җырларым өчен дип уйлыйм инде, иң беренчедән. Аннан энергетика өчендер инде дип уйлыйм ниндидер. Чынлап та бик матур булды бүгенге чыгыш. Уфа ул һаман да шундый көчле матур энергиясе белән каршыла. Минем чынлап та киткем килмәде. Мин хотел дальше җырларга. Зур рәхмәт. Киләсе яңа еллар белән үзегезне саклагыз, дуслар. Туган тел каналын карагыз. 22нче елга нинди максатлар, нинди планнар икән Марат Яруллинда? Мин үземне бик әйбәт алып бардым бу елны. Шуңа күрә яңа елда Кыш бабайдан сорыймын миңа иң матурын һәм иң шибәрен. Havada кысыман ишарга талпынган, сөюдән канатлы мин бит ул. Хәерле кич уфалар, туган тел һәм гомумән туган телне караучы барлык дуслар. Сезне берегездән башка берегезне бер кашан да күргәнем юк, сәхнә артында да, сәхнәдә дә, гомумән тормышта да. Яңа елларында гел бергә каршы аласыздыр әйме, бармы берәр елыгыз бергә каршы алмаган? Нинди сәбәпләр аркасында? Өйләнешкәнчә хәтле аерып каршы алалар идек, өйләнешкәннән бирле бергә каршы алабыз. Менә иң истә калган яңа ел. Рафаил абай, иң истә калган яңа ел сезнең тормышыгызда? Яшь чакта инде кызлар белән, менә Динәләр белән бергә утырган вакыт истәле. 85нче ел яңа елны бергә каршы алдык Рафаиллар белән. Һәм шул елны без инде иләштыра, яшьләрне кавыштыра һәм берләштерә. Менә. Динә Папелевича, сез бит әле җырлап кына түгел, әйме әсәрләр дә язасыз. Менә бер кинода төшү мөмкинчелеге булса, әйме сез Рафаил абый белән кайсы кинода кем ролен башкарыр идегез? Минме? 17 мгновений весны уйнар идем. Безнең яшьлектән кинолары. Джимми дип киносында Рафаил уйнатыр идем. Һәм инде Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачыларына сездән яңа елга теләкләр. Иң мөһим исәнлек, менә имен еллар килсен, 3-2 килә, 2022 елы уңышлы булыр Аллаһ боерса, шундый теләктә. Бәхет, шатлык, саулык, сәламәтлек, калганнары барсы да була. Менә шу. 2нче елга да шулай барыбыз да исән булып бергә очрашырга язсын. Яңа ел бәйрәме көнендә Ибрагимовлар гаиләсе нәрсә эшли икән?
Яңа ел. Быел өйдә инде. Без елдагыча өйдә үткәргә тырышабыз. Гаиләбез белән инде кунаклар килсә, кунакларны каршы алабыз. Ә булай инде өйдә тырышабыз булырга. Салат, сельдь под шубой и оливье. Все. Кадерле туган тел телеканалын караучы дусларыбыз. Әлбәттә инде сезгә яңа елда, 22нче елда тик уңышлар һәм дә инде кайгы хәсрәт күрмичә матур итеп, шатлыкта, байлыкта яшәргә. Бәхетле булыгыз, и пусть этот Новый год вам подарит много-много радости и приятностей, и исполнится все ваши желания и мечты. Айгөл, менә син һәр вакыт кыю, һәр вакыт шундый ышаныч белән атлыйсың. Ә бармы Айгөлнең әле ниндидер менә теләп дә булдыра алмаган берәр эше? Белмим, Роза, бик авыр сорау бирдең син миңа. Эшләр бар, эшләнәсе алда, эшләр бик күп, планнар бар, максатлар, куелган максатлар бар. Әмма ләкин мин иманым камил, минем 2022нче елда ул максатларга барысына да ирешәчәкмен һәм иң мөһиме мин һәр вакыт әйтәм, дөньялар имен тыныч булсын. Әгәр дә бар дөнья тыныч булса, максатларга ирешербез, алга куелган планнар барысы да эшләнер. Исән сау булыйк. Шундый аңлашылмаганрак заманда яшәгән кебек без бит. Әмма ләкин ул заманны үзебез яхшыртыйк, үзебез матурлатыйк һәм бәхетле булыйк. Ә менә яңа елга сиңа иң истә калган нинди бүләк булды? Ничәнче елны кем бүләк итте аны? Менә син бөтенләй шаккаттың, көтмәдең дә. Булдымы шундый хәлләр? Булды. Ул сорауга уйланганым юк иде, менә син әле сорауга кайчан булды икән дип уйлыйм. Ул зур яңа ел бәйрәмендә, менә шундый зур яңа ел бәйрәмендә 200-300 кеше иде. Мин ул вакытта сәхнәдә алып баручы идем. Яңа ел бәйрәмен 31 декабрь яңа ел төнендә сәгать 12-не суккач, минем тормыш иптәшем Рөстәм сәхнәгә килеп менде дә, мин аптырап киттем. Бер тезенә тезләнде дә һәм миңа кияүгә чыгарга тәкъдим ясаган иде. Менә шул булгандыр ул иң мөгъҗизалы, көтелмәгән яңа ел. Һәм мин аңа бөтен халык менән сорый, җавапны көтәләр һәм мин инде каушап калдым. Мин алып баручы хәтта каушап калдым. Һәм әйе дигәч, бөтен ресторан күтәрелеп бәрелде һәм безнең өчен шатландылар. Хөрмәтле тамашачылар, карагыз әле безнең көтеп алган Кыш бабай, хәлләр ничек? Исән сау килеп җиттегезме? Менә шулай, Аллага шөкер, алыс юлдарды үтеп, һавык илдәрдә үтеп, һезгә лә килергә насыйп итте. Безнең тамашачыларыбыз бик күп җыелган Кыш бабай, синең бүләкләрең аларга җитер микән? Кая алалар? Барыһына ла җитер, ә инде җитмәһә иң дәртләренә генә булыр инде. Шулай итеп. Менә минең куяндарым быел, Аллага шөкер, туңдырма әзерләннәр, бүләктәр дә барыһы ла бар. Ярый, ә Карсылу кая? Ул артарак калдымы әллә? Карсылу да килеп итер, Алла бирһә. Ничек кайфлар? Яңа ел кайфлары ничек сездә бармы? Шәп, кайфлар бик шәп. Шәп хәлләр, Аллага шөкер, кайфлар супер. Яңа ел шундый ук яхшы позитив кайфта дәвам итсен һәм инде 2022нче ел барыбызга да зур итеп, күп итеп шатлыклар, бәхетләр китерсен. Егетләр, әйтегез әле, менә сездән чыккан шундый яхшы энергетика әйме? Сездән чыккан шундый ихласлык, бу сезнең әти-әниләрегездән бирелгән сыйфатлармы? Әлбәттә шулайдыр инде. Әлбәттә әти-әниләрдән, Худай Тәгалә әти-әниләрнең тәрбиясеннән бирелгән дип уйлыйм. Әйе, әти-әниләргә зур сәлам. Әйе, зур рәхмәт. Алмаз Айдар, ә менә сез гаиләләрегезне беләм, икегез дә яратасыз, сәйме бүләкләрне әзерлисез, ышанып торам. Ә бер-берегезгә бүләк ясаганыгыз бармы яңа елга? Ясыйбыз, әлбәттә. Башта сорыйсызмы кемдән нәрсә кирәк? Әллә инде менә уйламаганда, көтмәгәндә? Юк, сорамыйбыз. Юк, без кирәк, яраклы әйбер генә алып бирәбез. Мәсәлән, техник әйберем ул, яки студияда булган бер нәрсәме ул, микрофон мандай, берәр детальме кирәкле әйберләр. Менә шундый әйберләр. Егетләр, менә бу елны 2021 елдаймы? Сезнең иң исегездә калган чыгышыгыз кайда булды? Ничек булды ул? Миңа калса, ул Петербургта булды, Санкт-Петербургта. Безнең милләттәшләребез алдында чыгыш ясау, үзебезнең концерт куйдык. Шулай ук Мәскәү шәһәрендә бик күңелле, еракта яшәгән, безнең Россиядә яшәгән, Мәскәүдә
Питерде яшәгән милләттәшләребез бик күңелле итеп, дәртле итеп ял иттек. Миңа калса, Екатеринбургта яшәүче безнең милләттәшләр белән җәй көне очрашу булды, Сабантуй. Менә шул минем һаман исемнән чыкмый. Барлык Рәсәй милләттәшләренә, Казакстан, bütün җир шары милләттәшләренә без кайнар сәламнар җибәрәбез. Яшәсен безнең милләтебез, татар-башкорт милләте һәм әлбәттә яшәсен безнең татар-башкорт моңнарыбыз, көйләребез. Исән булыйк, таза булыйк, гаиләләребез тыныч булсын, тормышларыбыз, илләребез тыныч булсын, бәхетле булыйк, сау булыйк, мул яшик, акчаны әйбәт итеп эшлик, чөнки бүгенге көнне иң мөһиме инде әйбәт эшең булуы. Шулай бәхетле булыйк, таза, исән сау булыйк. Менә бит ул безнең сагынып көтеп алган кыш бабаебыз, рәхимит! Рамил Урманшин өзінің шығышын инде тамамлады, әмі дә ләкин аның баянчысы һаман да үзенең баян көйләрен безнең тамашачыларга бүләк итә. Кәефләр шәп күрүемчә, шулай бит, яңа елша. Галәмәт шәп. Бигрәк. Сез ничә ел инде сәхнәдә? Икенче ел сәхнәле һәм беренче гастрольләрдә биреп тә өлгердек Башкортстан буенча. Ничексең менә сезнең өчен сәхнә иҗат нәрсә ул? Мин үзем әлбәттә сәхнәдән яраграк кешемен. Мин адвокат профессия үземдең. Төп шөгылем. Менә сәхнәлә үземдә ял итәм. Шулай итеп матур дип тоям. Димәк, сез үзегезнең теге адвокат эшеннән ял итер өчен иҗатны сайлап, шуңа күрә җырлый башладыгыз. Ул судта үзенә күрә сәхнәһе бит инде. Монда ла шулай бит инде сәхнә үзенә күрә. Шулай. Шуның өчен шулай. Яңа ел бәйрәме, нинди традициялар сезнең гаиләгездә бар? Яңа ел бәйрәменә менә кагылышлы. Яңа елда безнең бөтәбездә зур гаиләләр менә минем атайым ягыннан 11 бала һәм без өләсәйгә кайтып күмәкләп, гөрләтеп яңа ел үткәрәбез. Бик мәшәлән күңелле үткәрәбез дип әйтәм. Шулай. Үз-үзегезгә бүләкләр алганыгыз булдымы яңа елга? Якыннарга түгел, үзегезгә бүләк ясаганыгыз булдымы? Үземә ни өчендер бүләк итәргә бер нәмә яратмыйм, ә менә кешегә бүләк итәргә яратам. Раил Өметбаев сезнең каршыгызда, дуслар, сертификат тапшыру үзенең репортажын кызу итеп алып бара дәвам итә. Раил, хәлләр ничек? Яңа ел белән сине? Яхшы, бәшә, кайфтар яңа елса, все нормально, яхшы, Аллага шөкер. Байрамса. Күптән түгел генә син шундый матур заман яшьләре дигән җыр иҗат иттең, әйме? Шундый үзенчәлекле клип. Бу клипның тарихын, кашан ничек идея барга килде? Барсында үзең сөйләп кит әле. Бу ел язылды конкурска, фестивальгә, яшек шоу проектына бөтен республикала уткарылган. Бөтен Россия фестивале конкурска иҗат ителде. Һәм дә инде бу елга без
birleşip klip düşürge bulduk. Elbette bizim Başkıstan'ın yaşların birleştirip alga terörisi şundayarak ısıl menen şundayarak yaşların nindedir giyimini hem agarak icra edildi. Şuna göre indi şulay bizim tarih. Әфәрен дип әйтәсе килә. Гомумән, бу ел сиңа иҗат яклапмы, әллә инде нидер бүтән өлкәләрдәге уңышлар беләнме исеңдә калды? Кайсы өлкәңдә синең уңышлар күбрәк булды 2021 елда? Аллаға шүкір, быйылғы ел минем өчен бик уңышлы булды дип уйлыйм, чөнки быйылғы елда мин Башкортостандың аткарган артисты исемен бик бүләк иттеләр, бирделәр инде. Һәм дә инде мин шуның өчен бик рәхмәтлемен, һәм дә инде шатланам. Рәхмәтле мен үземнең тыңлаучыларыма, һәм дә инде безнең килеш карашларга әйткән килә. Dur рәхмәт күтәргәннәре өчен. Раил Мөтбаевның күңел дәфтәрендә иң мәзәк кызык хәл яңа ел белән бәйле. Бала чакта булдымы, яшь чагындамы, әлеме? Яңа елда бер ел инде планлаштырылган яңа ел байрамына без инде беренче январьдан алып планлаштырдык, гаилә менән, достар менән инде бу көне шуны эшләйбез, бу көне тегене эшләйбез дип. Һәм дә инде ләкин нык күп итеп планлаштырган алдан ул теге нисектер күп тия микән теләктәргә шуңа күрә инде мин беренче январьдан бер ел инде коронавирус менән авырып киттем дә яттым бер 2 атна булы балиста. Шуңа күрә инде планлаштырган киләчәктә Алла бирһә планнарыбыз тормышка ашсын Алла бирһә дип әйтергә онытмадык. Димәк, син планнарны тормышка ашсын өчен синнән шундый серле яхшы киңәш Алла бирсә сүзен әйтергә онытмаска шулай бит. Әйе. Шулай барсында җырлата бийдә, рәхәт түгел, үзем дә кушылып, кунакларга биисем килә, шөбрәсем килә. Кыш бабайдан шундый яхшы, саф, кышның энергетикасы бер гөлеп тора. Здравствуй, столичный народ! Город любимый! Бик яратып сагынып көтеп алган Казан кунагы Рената Тый да безнең матур Голубой конек проектына чыгыш ясарга ашкылып килде. Хәлләр ничек, Рената? Хәлләр Аллага шөкер, һәр вакыттагыча бик яхшы. Һәм инде сезнең яңа шуннан да ашкынып килдем. Һәр минем Уфага килүем ул улы бер минем өчен бер мәҗлес кебек. Шуның өчен мин сезне яратам, Уфалар. Рената, яңа ел бит инде лайма, нидер яңа өметләр, бүләкләр, хөрмәт, табыннар, бик күп эмоциялар бәйрәмәйме? Менә синең үзеңә әзерләгән бүләгең булдымы? Һәм менә үзеңә ясаган иң истә калган бүләгең гомерлеккә яңа ел бәйрәмнәрендә нәрсә ул? Һәм кашан булды? Беләсезме, шундыйсын әйткәндә, мин гомумән алганда кешеләргә бүләк итәргә яратам. Инде бүгенге көндә бүләк турында сөйләшсәк, ул миңа зур бүләк булыр иде, хатын-кыз бәхетенә 100% ирешергә бүгенге көндә. Ни өчен дисәгез, хатын-кыз бәхетле булса, аңа бернинди бүләк тә кирәк түгел. Менә хыяллар, планнар дигәндә нәйме хәзер бит инде шулай замана кешеләре күбесен язып, даталарын билгеләп, шарларга бәйләп, күкләргә очыралар. Син моңа ничек карыйсың? Теләкләрен гомумән кагазга язасыңмы, даталарын билгелисеңме? Язам, әлбәттә. Бу, беләсезме, фэн-шуй буенча да бик шундый шынга ашатырган әйбер дип әйтәсем килә. Инде яңа елга да шампанскийга кагазлар яндырып, теләкләремне язып, ишеп куям. Инде елка астына да үземнең иң кимендә 10 теләгемне язып, һәр вакыт ел саен куярга тырышам. Хәрәкәтләренә караганда Рената Тыйга үзенең чыгышы бүген ошаган шикелле. Шулаймы, Рената? Ничек үзеңнең чыгышың белән канәгатьме? Мин һәр вакыт нинди генә ситуация булмасын, ничек каршы алалар, алмыйлар. Мин һәр вакытта да куанам бу чыгышыма. Һәм инде мин Уфа ягында бик нык яратам чыгыш ясарга. Шуның кадәр хөрмәт итеп мине каршы алалар, шуның кадәр җылы итеп мине кабул итәләр. Алланың рәхмәте яусын һәр берегезгә дә.
Рената, менә әйт әле, син бит инде Казанда да чыгышлар ясыйсың шундый голубой огонек тамашаларында. Һәм менә Уфада нинди аерма бар? Казанда һәм Уфадагы чыгышлар. Беләсезме, мин булай дип әйтер идем. Без һәр кеше төрле әйбит. Инде халыкта төрле була. Аллага шөкер, кайда гына булмасам да, һәр җирдә үзенең бер төрле атмосферасы. Миңа Уфада да бик нык ошый, Казанда да бик нык ошый. Кая гына бармасак та, шушы атмосфераны тудырган һәрбер организаторга, һәрбер кудакка рәхмәтемне белдереп әйтәсем килә. Яңа ел бәйрәме шаулап гөрләп дәвам итә. Туган тел телеканалы Голубой огонек тамашасы дуслар. Күреп торасыз, халык рәхәтләнеп күңел аша ял итә бүген шын мәгънәсендә. Яңа ел бәйрәм белән дуслар. Һәр көнегез шундый позитив нотада, җыр-моңга тулы булсын. Ә безнең Туган тел телеканалы тәүлек әйләнәсенә сезгә иң матур клипларны, иң матур җырларны, иң моңлы җырларны һәр вакыт иң зауыклы, шәп тапшыруларын бүләк итеп торачак. Без моны сезгә вәгъдә итәбез 2022 елда тагы да матурак, тагы да көчлерәк, тагы да яхшырак булачак. Барсы да, безнең дә, сезнең дә. Амин. Казандагы бөтен чыгышларыңда да карыймын, шул тиклем дәртле итеп җырлыйсың, тырышасың инде. Һәр вакыт тере тавыш. Ярый, җырлар иҗат итү буенча ничегрәк хәлләр, ничә җыр иҗат итдең гомумән менә үткән 2021 елда? Бер елга, бер ел эчендә 23. Искиткеч. Бу үзең өчен генәме, әллә башкалар өчен дәме? Барсы бергә. Мин үземнең җыр буенча әйтәм, инде беренче концертларымны бирдем Татарстанда һәм Казанда булды. 1 декабрь Алла бирсәм, Алла бирсәм димдә, Алла бирсә киләм апрельдә Уфага. Серне ачтым. Без бит инде шу серләрне ачып йөрибез, нәкъ сер итеп кенә тапшыруы көтеп калабыз, ярый. Кайсы җырың иң рәхәт һәм җиңел иҗат ителде? Бу авыр сорау, җиңел дип алар мен барсы даган, теге менә хәзер мин җыр язам дип утырып яза алмыйм мин алай. Алар барсы даган җиңел чыга һәм халык тарафыннан да җиңел кабул ителә дип уйлыйм. Иң сөенечле вакыйгаларга килгәндә, 2021 елда синең күңелеңдә истә калган иң сөенечле синең вакыйгаң? Үземнең куйган максатларыма ирештем. Нинделәр? Әйдә менә иң синең өчен кадерле булганы, иң сиңа син аның өчен иң тырышканы кайсы максатың булды? Булсын дип. Ул минем сольник концертлар, Казан концерты белем, чөнки 2 ел элек мин үземә максат куйдым 2021 елда. Мин төгәл 1 елдан соң үземнең концертларыма куярга тиешем дип Казанда һәм әлеге максатларыма ирештем. Рәхмәт. Һәм яңа елга безнең тамашачыларга нинди теләкләр юнәлтер икән? Яңа елга 2022 ел һәрмәбез өчен дә уңышлы елларның берсе булсын, сәламәт елларның булсын һәм инде күңел байлыгын телим һәрберегезгә, күңел тынычлыгы теләп калам. Үзегезне саклагыз. Хөрмәтле тамашачылар, шул хәтле халык күп итеп җыелган. Нәрсә булган? Кемне шул хәтле уратып алган дисәләр, әлбәттә ул безнең сезнең яраткан Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимовны. Ой, сагынганнар үзебезнең Айдар абыны, чөнки ул чынлап та иң көчле мәхәббәткә, иң көчле сагынуларга лаеклы артистыбыз. Бер гомер арасы ялгышылар, ул сусам җанымны пешерә, буранда җәйләрдән җылыра, бәгыре өшегән кешегә. Менә шын әлеге эмоциялардан сүзне башлыйсы килә, Айдар Ганиулы. Бу халык сезгә шул хәтлек, сез бүген әле бер магнит яштырып килдегезме? Шул хәтлек сагынганнар, ул фотога төшергә теләүчеләр, ул яраталар. Хәтта ки мин үзем тыңлап киттем, тамашачылар. Бер абый килеп рәхмәт әйтте, мин терелдем синең җырыңны тыңлап ди. Сезнең җырларыгыз шундый давалы, шифалы, Айдар Ганиулы. Сез үзегез моны аңлыйсызмы, тоясызмы? Әгәр дә инде чынлап та кемгәдер файдасы тигән икән, ул бит минем генә тавыш түгел, ул бит Ходай Тәгалә биргән тавыш. Шуңа кемгәдер ярдәм иткән икән, мин шуның белән әлбәттә шат. Һәм инде сездән безнең тамашачыларга яңа елга теләкләр. Мин инде еш кына сорыйлар, ниндер басмалардан да, теге газеталардан, ниндер радиодан кабатланмаска тырышам да, барыбер күңелгә нәрсә килә инде. Теләкләр шул инде, дусларым. Моны өмет сүнмәсен. Ул зур нәрсә. Ниндер өмет булсын һәм ул сүнмәсен. Ничек тә алга барырга, ничек тә бирешмәскә, ничек тә
Үзең генә түгел, башкалар синең тирәдә икән онытмаска. Шул җаваплылык хисе белән дисәң, акыллы сүзләр булыр микән? Шулай да җаваплылык хисе бит бар балалар алдында да, кайдадыр кешеләр алдында, ил алдында кай вакыт. Шуңа күрә ничектер шуларны күтәрер өчен сәламәтлек тә кирәк. Ничектер позитив ноталар да кирәк һәр вакыт. Һәм ышаныч кирәк, стимул кирәк. Һәм еллар тыныч булу кирәк. Менә шуны һәрберегезгә телим. Яраткан эшегез булсын, өйегездә иминлек булсын, балалар исән булсын, онуклар исән булсын. Бергенем, эшләрдә сине күрәм. Утларга салма яртса чиркәм. Кадерле безнең яраткан Туган тел каналы тамашачыларыбыз, сезне барыгызны да 2022 ел, яңа ел белән, Тигр елы белән шын күңелдән котлыйбыз. Гомумән инде ничек кенә бу баналь сүзләр булмасын, дустым. Мин әйтер идем, барыгызга да мин тазалык теләдем. Тазалык һәм тагы да бер тапкыр тазалык, гаилә шатлыгы, гаилә тынычлыгы, күңел тынычлыгы. Гомумән илләребез tanış bulsun, köklerimiz oyaz bulsun. Yol çeşkeler, sereleşeler, güye ağlar, şeşketeli, anlılarda. Ni işin güzel Ahmetov bile duyet. Нисектер без гүзәл менән бергә аралаша башланык та, һәм инде ул гүзәлдең шундай изге булуы, йылы булуы, тура хүдле булуы миңа нык охшай, һәм ул әлбәттә үзе миңа шундай идеяны тәкъдим итте. Альбина әйдә һинең менән дуэт йырлаек дип. Һәм инде әлбәттә мин асык күңелемә риза булдым, чөнки Гүзәл Әхмәтова белән Башкортстаныбызның халык артистка белән йырлау ул минең өчен зур баһа һәм инде зур хөрмәт. Киләсе елга теләгән иң нык зур көчле эш теләгең. Әйдә уртаклашып китәле безнең белән. Әлбәттә сәламәтлек, мәхәббәт, анда күңел тынычлыкларыннан башка. 22 елга теләгән теләкләрнең бере ул да булһа инде әлбәттә. Сителгә 3 тапкыр ял итәргә барырга. Яңа машина алырга. Шуннан соң инде квартирамды алыштырып, яңа квартира алырга. Шәп. Теләкләрен әйтеп бетерде. Гүзәл синекеләр бергәләшеп Альбина белән менә квартирада алабыз, ала бирсә, яңа машина һәрберебезгә яңа машина. Сен машина 4-сен. Без икебез кияүгә сыкмаганбыз, шуңа кияүгә сыгырга теләйбез. Бүген кыш бабайны сыйпап кияүгә чыгабыз дип әйттек. Егетләр иштәсезме? Менә инде ике шибәр, уңган булган талантлы кыз. Әйдәгез, танышыгыз. Мин инде кызлар сезгә чынлап та үз тиңнәрегезне табып, матур итеп, гаиләләр курып, хатын-кыз бәхетенә ирешүегезне теләп калам. Амин, иншалла. Һезгә дә хөрмәтле тамашачылар, тик изге теләктәр генә теләп калабыз. Иң куйган максаттарыгыз, изге теләкләрегез тормышка ашын. Яңа елдар белән. Тапшыру Галиевларны нихаят көтті. Тамашачылар белән фотога төштеләр. Гомумән кайфләр. Әлхәмдүлилләх, шөкер. Менә миңа нәрсәсе шатландыра Роза. Менә былтыр шушы залда, шушы матур залда чыгыш ясадык. Карыйм, кешенең йөзләре Аллага исән саулар, алар монда, алар менә елда уже сезнең юлага әйләнде. Менә былтыргы тамашачылар, былтыргы клиентлар һаман шулык, бер үзгәреш юк, бер картаймаганнар. Димәк, Туган тел каналы белән, шушы җырлар белән алар яшәреп, алар менә яңадан киләсе елларда очрашуларга өмет итеп яшиләр. Шуның белән шатландырды. Вообще молодцы, здорово. Сезнең инде күреп торабыз, гаиләгездә шундый үсешләр, әйме сезнең хәзер үзегезнең бизнесыгыз да бар. Гомумән, сезнең бер-берегезгә вакытыгыз каламы ул? Бөтен нәрсәгә дә кала, планлаштырсаң. Әлбәттә кала, без бит бергә эшлибез, бизнеста да бергә, сәнгатьтә дә бергә. Бергә ятабыз, бергә торабыз, бергә чәй эчәбез, Аллага шөкер. Бергә машинада йөрибез. Әйтегез әле, төшендерүсен. Сез бер-берегезгә алдаганыгыз, алдашканыгыз бармы? Ләйлә, синең Рөстәмне алдаганың бармы?
Ну, анда шақлар була инде. Әйтәләр бит шундый мәкаль бар. Ике телем әбиең булса, берсен генә иреңә әйттеләр. Шулай диләр. Рөстәм, син Лейлән алдага яш алдысың Лейләнне? Bir не помню, менә шик, валлаһи әйтәм, не помню. Не помню. Сезнең менә күңелләрегездә иң истә калган бер-берегезгә бүләк иткән бүләк яңа ел кичендә нинди бүләк булды Лейлә? Көтмәдең дә син аны Рөстәмнән, Алланы сиңа бүләк итте. Булдымы шундый бер истә калган? Әллә обычно алай итеп берескән итмибез. Мин заказ бирәм. Заказ биргәч, белгәч уже ул сюрприз булмый бит, но мин кирәкле әйберне сорыйм, ул миңа дарит. Синең Рөстәм? Лейлә ул гел кирәкле әйберләр подарит итә. Яңа ел булмаса да калган бәйрәмнәрдә гел кирәкле, мин аның әйберләрен гел кулланам. Тик ятмыйлар аларның әйбере. Рәхмәт итәсем килә. Менә шулай, шуннан да ул теге нәрсә бүләк итсәң дә, әнә бүләк итсәң дә, мәсәлән, ул внимание бит. Внимание, рәхәт, кызларым белән җыелышып киләләр, бәйрәмнәрдә ишәүләп мине бүләклиләр. Ул зур бәхет. Һәм инде яңа елда, әлбәттә, безнең яраткан тамашачыларга Галиевлар гаиләсеннән нинди теләкләр яңгырар икән? Сәламәтлек телибез, җан тынычлыгы телибез. Матур еллар килсен, Алла бирсә. Менә шушындай дөньяларыбыз ачылып китсен, Алла бирсә. Барысы да Ходай кулында, но сезнең язмышыгыз, сезнең үзегезнең сәламәтлегез, сезнең үзегезнең тормышыгыз үзегезнең кулыгызда. Сез хуҗа үзегезнең тормышыгызга ничек аны планлаштырасыз, шулай бара. Шушы планнарыгыз тормышка ашсын, Алла бирсә. Матур үрләргә исәнлек, саулык ташламыйча яшәргә насыйп булсын, очрашып торырга насыйп булсын. Яңа еллар гел кабатланып торсын. Хасановлар гаиләсе өчен гармония төшенчәсе нәрсә икән ул? Бер-береңне аңлауда, мөхәббәттә дип уйлыйм. Иң мөһиме бер-береңне бәхетле итүдә. Чөнки менә күп парлар тормыш көтәләр, әмма ләкин бер-берен бәхетле итә алмайдар. Инде бәхеттең сыры шулай бер-береңне мөхәббәтле бәхетле итү дип уйлыйм мин. Ярый, алайса Зилә, киләсе сорау. Хәсәннең күңеле күтәрелсен өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Бармы берәр серләр? Кәефе төшкәндә тиз генә аны күтәрү җибәрергә нәрсәләр эшлисең? Хәсән агайдан кәефе төшһә, тиз генә берәр тәмле әйбер бешереп, һайлаһаң, уның күңеле күтәрелеп китә. Чөнки ир-егеттең күңеленә бит инде юл яру ашкадан аша. Һәм иң мөһиме уга теймәскә. Ул тыныч кына үзенең эшләрен эшләһә, уның күңеле була һәр вакыт. Зиләнең кәефе төшсә, нәрсә эшлисең иң беренче чиратта? Нимә теләй, шуны эшләргә тырышам. Шулай ук, әгәр дә кәеф әдрәк төшеп китһә, мин уныга ял бирәм, ягъни борчымайм. Менә шулай. Әйтегез әле, безнең сер итеп кенә тапшыру тамашачыларына үзегезнең 2021 елда булган иң матур кеше вакыйгаларыгыз белән уртаклашып китегез әле. Белүемчә, сез яңа йортыгызга күченеп маташасызмы, күчендегезме? Әле салу процессында үзегез аңлатыбрак сөйләп китегез әле. Яңа ел 2021 елда инде безнең яңалыктар фатир мәсьәләһе менән күптән инде хәл ителгән. Шулай да яңа йортлар өстендә эшләнек. Менә пандемия bir яктан булу безгә яңа юлдар асты инде. Зилә икенче рәк эшкә күсте. Шулай ук сәнгать менән бәйле, ләкин концертлар менән түгел. Мин инде агас өчен яраткас, мин инде шулай ук күңелемә якын эш таптым. Уны артабанда үстергә теләйм инде киләсәктә. Беренче әйткәндәй, беренче һөнәрем минең мастер-строитель. Шуның өчен строительствога кире кайттым. Мин беләм, Хәсәндә актерлык осталыгы да бик көчле. Менә киләсе юлбарыс бит инде, әйме? Әйдәгез әле, усал юлбарыс булып безнең камерага карагыз әле. Юлбарыс бит инде шундый усал гына, ул вакытта әйтергә кирәк, ул бик аяк акыллы, шундый җәнлек. Камерага карагыз әле, усал юлбарыс итеп. Хөрмәтле дуслар, яңа ел менә. Хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары. Бүген безнең артистларыбызның күңел түрләреннән чыккан иң изге, иң саф теләкләргә кушылып, мин тапшырма әзерләп алып баручы сезгә, һәммәгезгә, тәнегезгә сәламәтлек, күңелегезгә тынычлык, иман байлыгы телисем килә. Яңа елда
Сезне көтелмәгән шатлык куанышлар, изге хәбәрләр, якыннарыгызның мәхәббәте һәрвакыт куандырып торсын. Һәр көн сезнең күңелегез өчен бәйрәм булсын. Һәрвакыт үз-үзегезгә, якыннарыгызга, үзегезнең булдырганлыгыгызга ышанып, үзегез теләгән уңышларга ирешеп, һәр көнгә, һәр сәгатькә рәхмәтле булып яшәгез. Ярыймы? Килештекме? Сөйләштекме? Һәр көнегез кабатланмас булсын. Мин сезне яратам. Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыруы Роза Хайруллина. Киләсе елларда, Аллаһы боерса, сезне кызу, матур, күңелле репортажларымда көтеп калам.